Аллаһның ошбу йортын халыкта Вафа хәзрәт мәчете һәм Карабай мәчете дип атыйлар. Аның төп үзенчәлеге исә Советлар Союзы таркалган елларда Казан шәһәрендә иң беренче булып салынуы. Әссәламу алейкум. Бүгенге чыгарылышта сүзебез кайсы гыйбадәт йорты турында барачагын чамалагансыздыр бәлки. Әлбәттә инде бу Нур-Ислам мәчете. Бүген без сезгә аның бер үк вакытта бәхетле дә һәм шул ук вакытта моңсу да булган тарихын баян итәрбез. Нур-Ислам мәчете Казанның Карабай бистәсендәге Муса Бигиев һәм Кече Армавир урамнары чатында урнашкан. Хәзерге вакытта ул шәһәрнең авиатөзелеш районына карый. Елларга кадәр Казан шәһәренең күпчелек мәчетләре яңа һәм иске татар бистәләрендә урнашкан булган. Халкыбызның милли күтәрелешеннән соң ябылган һәм складлар булып хезмәт иткән мәчетләр мөселманнарга кире кайтарылып, кабат үз вазифасын үти башлый. Совет власте атеизм хөкем сөргән чорда мәчетләр гомумән салынмый. Казанның авиатөзелеш районында мөселманнар күпләп яшәсәләр дә, гыйбадәтханәләр булмый. Бу әлбәттә дин тотучыларның ризасызлыгына китерә. Әмма хөкүмәт җитәкчеләре әлеге четерекле мәсьәләне уңай хәл итәргә ашыкмый. Шул вакытта халык арасыннан калкып чыгып һәм башкаларны үзе артыннан ияртеп, Вафа Гыйләҗи улы Гыйләҗиев исемле кеше җәмәгатьне мәчетле итү вазифасын үз өстенә ала. Вафа Гыйләҗи улы Гыйләҗиев Татарстан Республикасы Биектау районының Ибрә авылында дөньяга килә. Яшьтән үк исламга тартылганга күрә, дини уку йортында белем алу нияте белән Бохарага юл тота. Әмма каты авырып китү сәбәпле укуын өзеп Казанга кайта, озак дәвалана. Аннары башкалабызның Мәрҗани мәчетенә мөәзин булып эшкә керә. Мәккәгә барып хаҗ кыла. Сәфәрдән кайткач аңа имам-хатиб вазифасын башкаруга рөхсәт бирәләр. Юллама белән ул имам-хатиб булып Әстерхан һәм Ижау шәһәрләрендә эшли. Шуннан Вафа хәзрәт Казанда мәчет төзетү эшенә керешә. Җир кишәрлегенә рөхсәт алу, иганәчеләр эзләү, төзелеш материаллары табу һәм башка бик күп вазифаларны үти. Мәчеткә нигез 1987 елда салына. Төзелеш халыктан җыелган акча хисабына һәм халык ярдәме белән бара. Мәчет бинасының төп өлеше бер катлы, ике заллы итеп кызыл кирпечтән төзелгән. Тәрәзәләре күп булу сәбәпле залда бик якты. Аның төньяк көнчыгыш почмагына перпендикуляр итеп кирпечтән салынган ике катлы корпус тоташа. Мәчеткә шул корпусның көньягындагы ишектән кирип йөриләр. Хатын-кызлар өчен ишек шул корпусның көнбатыш фасадында урнашкан. Мәчетнең 6 кырлы, 6 буынлы манарасы гыйбадәт заллары бинасының артында торгызылган. 3 буынында рәшәткәле әйләнмә балконнар бар. Туры почмаклы михраб урамга карый. Аның түбәсе көймәләп эшләнгән. Кызганыч, проектның авторы безгә билгесез. Ул вакытта дини биналар төзү тәҗрибәсе дә җитеп бетмәгәндер. Нур-Исламга да башка мәчетләрдә булган бизәк элементлары, архитектура шәкелләренең аерым өлешләре кертелгән. Диварның кайбер урыннарында Коръән сүрәләреннән үземтәләр китерелгән. Бинаның фасады татар декоратив сәнгате үрнәкләре белән матур итеп бизәлгән. Нур-Ислам мәчете 2 елга якын төзелә һәм ниһаять 1990 елның 5 октябрендә манарасына ай куеп, аны тантаналы рәвештә ачалар. Вафа хәзрәт манарага менеп үзе беренче азанны әйтә. Аннарысын килгән мөселманнар белән берлектә җомга намазы уздыра. Җыелган халык тын да алмыйча абруйлы имамны тыңлый. Вафа хәзрәт вәгазьне дулкынланып сөйли. Аңлашыла ки, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән биргән вәгъдәсен тота алды. Нинди зур эшне башкарып чыкты.
Вәгазь тәмамланганнан соң ул үзенең иман бүлмәсенә кереп утыра. Мондый зур шатлыкка аның йөрәге түзми. Вафа хәзрәт җомга көнне бакыйлыкка китеп бара. Аллаһ Тәгалә аның урынын җәннәтнең иң түрләрендә кылса иде. Әлеге мәчетнең рәсми исеме белән бер рәттән Вафа хәзрәт мәчете дип аталуын чыннан да лайыклы икәнен күрәбез. Мәчеткә керә торган урында Вафа хәзрәт истәлегенә мемориаль такта да куелган. Бер мәчет тарихы тапшыруында без сезне нәкъ менә монда урнашкан Нурислам мәчете белән таныштырдык. Киләсе чыгарылыш безне иншалла тагын бер мәчеткә илтәр. Ә бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.